Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева исән мәсьәләс бүгенге чыгарылышның төп темалары. Янгын сүндерүчеләр ташланды китләргә ярдәм итә. Әлмәтлеләр ишек алды бәйрәмнәрендә күңел аша. Әлмәттә спорт акробатикасы буенча турнир узды. Бүген халыкны социаль яклау өлкәсе хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме. Бу дата Россиядә ел сайын 8 июньдә 2001 елдан башлап билгеләп үтелә. Әлмәт районында социаль өлкә учреждениеләрендә 300-гә якын кеше хезмәт куя. Алар социаль яклау идарәсе, ОПЕК, халыкка социаль хезмәт күрсәтү комплекслы үзәге, ветеран инвалидларны тернәкләндерү үзәге һәм республика матди ярдәм үзәге хезмәткәрләре. Әлеге структурада эшләүчеләрнең максаты ярдәмгә мохтаҗларга булышу. Әлмәт районында яшәүче 61 меңнән артык кеше ай сайын төрле түләүләр ала. Социаль хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, калабызда төрле чаралар, концерт программалары оештырыла. Намуслы һөнәр ияләрен район башлыгы Тимур Нагуманов та үзенең туры эфирында котлады. Очень непростая и очень нужная у вас работа. Спасибо вам огромное за все, за бескорыстие, за любовь к людям, за вашу самоотверженность, за добрые слова и за ту энергию, которую вы людям дарите, благодаря кому наши люди чувствуют себя очень часто именно социально защищенными. Игелек кылда суга сал, халык белмәсә, балык белерди. Игелек кешеләр өчен сәбәп кирәкми. Күңел киңлегенә жан җылысы кушылса, шулда җитә. Әлеге песи кайчандыр кемнеңдер назын туеп үскән булгандыр күрәсең, чөнки ул әле бүген дә үзен кулга алган ике аяклыларга ышанычын югалтмаган. Кайчан ни сәбәпле ташланыкка әверелгәне билгеле булмаса да, бүген махсус приютка килеп эләккән җан иясе үзе сыман башка эт песиләр кебек үк кунакларга һаман да шат. Өйгә юл исемле фондының Фәхреддин урамында урнашкан приютында 150 эт һәм 24 мәче бар, һәм аларның барысы да ярдәмгә мохтаҗ. В этом месяце мы решили посетить приют бездомных животных и оказать небольшую помощь, такую как корм, палеты. Хәйриячелек белән шөгыльләнү 27-нче янгын коткару бүлек коллективының күркәм традицияләренең берсе. Язын Рамазан аенда алар Кечүшәт авылында ифтар мәҗлесе оештырганнар иде. Шул ук вакытта алар игелек атнасы дип игълан итеп, калабызның ташландык эт мәчеләренә дә ярдәм күрсәтүне оештырдылар. Бу юлы алар әлеге акцияны кабатларга булдылар һәм питомниктагы эт пәсләргә кабат кунакка килделәр. Радифа Нугманова, Милена Валиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Ишек алды бәйрәмнәре җәйге 1 аеның күркәм традициясенә әйләнеп бара. Әлмәтнең 7D территориаль иҗтимагый советы халкыда яңартылган йортларында күңел ачарга булды. Чарага микрорайонда яшәүчеләрдән тыш ятим балалар, мөмкинлекләре чикле балалар, үзидарә территориясендә яшәүче күп балалы гаиләләр чакырылган иде. Тимирязев урамындагы 7-нче йорт ишек алдында балалар өчен сорау җавап викториналары, биюләр һәм җырларга бай чара инде 10 ел дәвамында үткәрелә. Шуңа да халык ишек алды бәйрәме булачагын алдан белеп көтеп тора. Хочется, чтобы наши детки жили мирно, видели голубое небо, чтобы кушали досыта, чтобы радовались жизни, учились хорошо, и чтобы, знали нас, приветствовали мы их, а не нас, и чтобы мы знали, что на территории проживают, что добрососедские отношения с ними иметь, и чтобы знали тоже меня, обращались с любыми вопросами, словами. Мондый бәйрәмнәр күрше мөнәсәбәтләрен берләштерә. Ишек алды бәйрәме үзенә күрә бер сабан туе сыман. Балалар төрле уеннарда катнашып, тәм-том һәм файдалы бүләкләр отты. Я уже на этом празднике был 3 раза. И праздник мне нравится. Во-первых, тут игры есть. Во-вторых, там интересные подарки. Мне нравится с друзьями общаться на этом празднике. Бәйрәмнән һәркем канәгать калып, иң әһәмиятлесе күтәренке күңел белән кайтып китте.
Бәйрәмнәр халыкларны берләштерә, дуслаштыра торган иң күркәм күренешләрнең берсе. Шуның өстәвенә алар әле милли традицияләребез, гореф-гадәтләребезне саклауның яхшы сулы. Бу юнәлештә бигрәк тә авыл җирлекләрендә мәдәният йортлары актив эшли. Чирмешән районы Кармыш авылының мәдәни тормышы белән Рәдифә Нигъманова таныштыра. Килгән кунакны зурлап каршы алу Кармыш авылы халкының күркәм гадәте. Гадәт булдымы, ул сакланырга һәм киләчәк буынга тапшырылырга тиеш дип саныйлар биредә. Шуңа күрә мәдәният йортының барлык тормышы да күркәм традицияләребезне тергезүгә юнәлдерелгән. Халкыбызның гореф-гадәтләрен балаларга да өйрәтер өчен Чирмешән районы Кармыш авылыннан уеннарыбызны яңадан тергезгәннәр биредә мәдәният йорты каршысында менә шушындый уеннарны еш уздыралар. Күперле һәм Подгорный качандыр буеннарны әлеге апаларның әти-әниләре уйнаган булган. Хәзер исә чират балаларга да җиткән. Менә Годжил апалар, Алла битендә алар күптәнге уеннарны беләләр. Һәм без үзебездә, миндә битендә алар киш хәзер шул уеннарны балаларга күрсәттек. Без баштан уртага басып шул уенны күрсәтәбез. Балалар безнең артан кабатладылар. Аннары ахырдан алар шулук упшый уйнадык шул уеннарны. Китапханә мөдире Фатима Габдуллина сүзләренчә, уңган халкыбызның кул эшләнмәләрен, аш-суга осталыгын саклау максатыннан китапханә каршында Илһам исемле төркемдә булдырылган. Мастер-классларны оештырабыз. Безнең инде Саҗид апабыз бик уңган. Любой анда инде туйлар үткәргә булса да, һәрбер туган көннәр үткәргә булса да, юбилейлар булса да, һәрвакыт ул бауырсак пешерү дисеңме, маничеймеланыкы, чек-чек һәрбер нәрсәгә аның кулыста без анарга әйтәбез дә. Монда инде бетерсе пешерә. Бер иңсталы мастербыз ул, мастер-класс. Өйрәтүчесе. Әлеге түгәрәккә бүген Кармышның 12 апасы йөри. Атнага бер җыелып, биредә милли костюмнар тегәләр, аш-су рецептлары белән бүлешәләр. Еш кына күргәзмәләрдә дә чыгыш ясыйлар. Без инде монда 20 елга якын йөрибездер мөгаен. Шулай бар. Менә Фатима оештырып ибәрде. Ул көнне кетеп торабыз, качан чакырыр икән дип. Килгә килеп тора. Чакырса инде менә ашкынып торабыз килергә. Бик кызык, рәхәт, үзебезнең коллектив белән сөйләшәбез, килешәбез, уйнашабыз. Әллә нинди уеннар оештырабыз. Бик кызык. Фатимага бик зур рәхмәт. Менә чакырды, кил Фәүзия диде. Килдем, аралашырсың кеше белән диде. Бик рәхәт миңа монда. Бик ошый. Чакырганын көтеп торабыз, түземсезлек белән кайчан чакырыр икән дип. Среданың кичә җитә башласа, уже каядыр барасы килә башлый. Әлеге апалар үзләренең аш-су осталыгын төрле күргәзмәләрдә сынап караган, күптән түгел район үзәгендә узган кул эшләре осталыгы бәйгесеннән алар махсус диплом белән кайткан. Рәдифә Нигъманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә спорт акробатикасы буенча лето детям дип исемләнгән турнир узды. Традицион ярышлар гадәттәгечә уку елы тәмамланып, җәйге яллар җитүгә багышланган бәйрәм форматында узды. Ощык дип аталган төрле шәһәр спортчыларының җыйган турнирда катнашучылар белән Лина Хәсәншина аралашып кайтты. Меня мама записала, и я очень давно хотела стать акробаткой. Мы очень много выступали и побеждали. Спорт акробатикасы буенча оештырылган турнир 3нче тапкыр узды. Анда Әлмәт, Лениногорск, Ознакай, Казан һәм Октябрьский шәһәрләре данын яклаучы спортчылар катнашты. У нас вид спорта и для мальчиков, и для девочек. У нас есть разные виды. Есть женская пара, где получается, выступают 2 девочки. Есть мужская пара, выступает 2 мальчика. Смешанная пара – это когда верхняя девочка, нижний мальчик. Есть тройка, 3 девочки. И также мужская группа – это 4. Выступают 4 мальчика. 150 спортчы чыгыш ясаган лето детям турниры уку елы тәмамлангач уза. Шуңа күрә биредә ел дәвамында алган күнекмә белемнәрне күрсәтеп, спорт разрядларын үтәп була. По техническим оценкам, то есть за технику, если они выполняют норматив своего разряда, то присвоение разрядов у нас есть. Да, у нас идет присвоение с 3-го юношеского по 2-й взрослый разряд. Кече командаларда эшләүне исәпкә алып, устазлар беренче чиратта спортчыларны җаваплы булырга өйрәтә. Һәр спортчы үз функциясын үти, үзе һәм башкарган элементлары өчен җаваплылык ала. Я занимаюсь уже 3-й год. Раньше я был очень энергичным. Мне хотелось прыгать. Я очень хотел научиться делать сальто остальное. Я пошел на акробатику. Фигуру восстанавливает, здоровье тоже
Ну, то есть не будешь таким толстеньким, пухленьким. Акробатика катлаулы координацион спорт түрі. Ул тәнне әйләндерү һәм тигезлекне саклап калуга нигезләнә. Выступала одна, потом в паре, в парах, в тройках тоже. Занимаюсь акробатикой 6 лет. Я занимаюсь этим, потому что я в этом деле нашла себя, оно мне очень нравится. Акробатика беренче чиратта ташып торган энергияны кая куярга икәнне белү, аңа беренче булу теләген кушу һәм уңышлы чыгыш ясап, югары нәтиҗәләргә омтылу. Я желаю, чтобы все заняли первое место на всех соревнованиях. И чтобы у всех было удачи. И чтобы никто не страдал. Ладно, мне здесь интересно, здесь можно двойные, тройные крутить. Мне здесь очень понравилось, когда я пришла, было все такое незнакомое, все боялась. Вот, а тренера вообще лучшие, Зильфердардовна и Валентин Иванович. Физик яктан актив спорт сөякләрне һәм иммунитетны ныгыта. Акробатика сыгылмалыкны да үстерә. Шуңа күрә кызлар да, егетләр дә яшьләренә карамый әлеге спорт түрен үз итә. Раньше я занимался на акробатической дорожке, там у меня КМС, ездил на ПФО, на Россию и так, городские мероприятия. Сейчас я занимаюсь в смешанных групповых упражнениях. Все устраивает, все нравится. Мин акробатиканы эш яшьтән шөгыльләнәм. Бөтенесе кешеләрне монда чакырам. Лина Хасаншина, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтсел компаниясе. Бүгінгі шулар иде Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.